Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Мин җитәкче булырга куркадыр идем әле. Җитәкче булгач та гел менә безгә авылның завфермасы инде ул зур җитәкче кеше иде. Колхоз председателе булырга бәлкем инде хыялланганмындыр, институт бетергәч, андый ни, теге булыйм дигән әйбер белән түгел, куйдылар, күтәрделәр. Яхшы кешеләр сорады. Гел укыдым, үземнең өстендә эшләдем. Бер генә түгел, значит, өч югары белем алдым. Аннан соң инде фәнгә дә барырмын димәгән идем. Сине эшсез торган бер генә минутым да юк. Менә ул бик яхшы, зур бәхет дип саныйм мин. Бу күптән кирәк иде академия. Менә без инде бөтен дөнья бәласе дип әйтәбез, кешелек дөньясы бәласе бүгенге көндә террорчылык. Бер гаепсез кешеләрне үтерәләр. Һәм кешеләр үзләрен шартлаталар. Бу бит инде рәхәт тормыштан түгел. Менә мин беренче китапны язганнан соң, икенче китапны язганда, анда диннәр турында да бар инде. Бу китапта ул легенда, мифы, религия диелгән инде анда. Ататилда президент, аның бу икенчесе менә. Легенда и мифы религии диелгән. Мин өйрәнергә бардым Иерусалимга. Иерусалимда бу бит инде өч диннең, әйтәбез, абрамийский диннәрнең безнең Ибраһим пәйгамбәр була инде, Абрамның диннәре дип атала инде. Әйтик анда шушы безнең иудаизм, христианство, ислам. Аннан соң инде кызыксынып булырга туры килде. Эзләнеп, менә Христос бит инде берәү бар православие, бар, значит, вот католиклар, католиклардан яңадан бар протестантлар, лютеран чиркәве дибез. Менә төрле-төрле төрле. Хәзерге көндә аннан соң инде исламны карыйбыз. Анда шиитлар, суннитлар дибез. Югыйсә Мөхәммәд пәйгамбәр бер, Коръән дә бер. Менә шушыларны өйрәнергә бардым мин Ватиканга, католицизм үзәгенә, анда да булдым. Аннары протестантларны өйрәнергә бардым Франциягә, алардан өйрәндем. Шул ук Германиядә дә менә Протестантлар значит яшәгән җирләрдә һәм эшләгән җирләрдә анда бик күп үземә ачышлар да ясадым. Менә нәрсә аркасында Мерседесым яхшы машина икәне дә шушы протестантлар аркасында булып чыкты. Алар начар эшли белми диделәр инде. Ул Штутгартта инде моның үзәге. Аннан соң инде үзем мөселман кешесе буларак хаҗга бардым һәм анда инде теге Бик оста итеп намаз укый белмәсәм дә, өйрәндем тарихын. Менә шуннан туды фикер. Һәм мин чынлап та әйтә алам, менә инде аннан соң чыгардым инде Какой Бог правильный дигән китап та, шул Кайсы Алла дөрес дигәнне аңлата. Анда да яздым, ул Ходай бер. Алла, әйтик анда, гарәпләрнеке генә дә түгел дип, безнеке дә ул дип, мөселманнарның. Гомумән, менә шушы террорларда, мазарларда берсе белән берсе дус яшәмәүдә, инде раз Всевышний один, берәү булгач, нишләп, значит, вот бу төрле-төрле, берсе белән берсе болар, значит, вот килешмиләр, нишләп мондый, значит, вот шушындый хәлдә бүген кешелек дөньясы дигән сорау да туа. Монда инде билгеле диннәргә бүләргә кирәк булган һәм, значит, вот ул бүленгән берсенә берсе кешене халык белән, значит, җитәкчелек итәргә осар һәм инде алар монда теге фанатларча ышанып, инанып, теге курыкмыйча хәтта үлемгә дә баралар. Ә менә Болгар ислам академиясе. Менә хәзер менә мин шушылардан чыгып әйтәсем килә, бу Болгар ислам академиясендә генә түгел, нинди генә динне алсак та, ул әгәр дә моның фәне булмаса, менә безнең, значит, бу Харис хәзрәтебезгә генә Тукай премиясе дә бирделәр, мин аны бик дөрес бирделәр дип әйтәм, аның бар китабы Дин вә фән дигән. Менә бу бер китап, значит, уже бик күпне аңлата. Фәннән башка. бер генә өлкә дә алга бара алмый, шул ук исәптән дин дә. Бүгенге көндә менә безнең шушы белемебез җитмәгән аркасында үзебезнең Татарстанда да бүген, значит, анда кайберләр төрле-төрле фикерләр әйтәләр. Ә менә инде теге Урта диңгез буендагы илләрдә, менә әйтик, әнә Сириясендә дә, Палестинасында да, аннан соң, значит, Африка илләрендә дә, теге Якын Көнчыгышта дип әйтәбез бит инде, аннан Африка илләрендә дә, менә алар шушы белемнәре җитмәү сәбәпле, менә шушындый хәлгә дучар булган кешеләр. Берсен-берсе үтерәләр. Бу фактически гражданда сугыш бара. Аларда күптән түгел генә әле колбиләүчелек беткән. Болар хәзер инде, значит, бу демократик тормышка сайлап, нинди юлны сайлап күчеп, үсешкә тырышалар. Әмма, значит, вот монда инде дин белән боларны буйсындырып тотканнар теге заманда. Хәзер болар, значит, вот инде төрлесе төрлерәк фикердә булып, менә берсе белән берсе шушындый низагы чыгып, Алып баралар. Безнең үзебездә дә менә бу белмәгәнлектән килә. Безнең 60 процентлап имам хатипларыбызның, мәчет хуҗаларының, мәхәллә хуҗаларының дин буенча, ислам динендә урта белеме юк. Менә бу университетыбыз бар, ислам университеты, бар мәдрәсәләр. Әмма ләкин боларда укытырга укытучылар җитеп бетми, җитми, бетми генә түгел, бик аз гыйльми кешеләребез. Менә бу инде ислам академиясе, мин шушы өлкәдә үземнән киләчәктә өлеш кертер дим. Монда инде фән буенча да эшләрләр һәм кадрлар да әзерләрләр. Менә бу мәсьәләдә бу значит, күптән кирәк иде. Мин әйтәсем килә, бик зур рәхмәт менә форсаттан файдаланып Владимир Владимирович Путинга бу әйберне аңлап һәм менә шушыны поддержать иткән өчен, аңа, значит, ярдәм иткән өчен, рөхсәт кенә түгел, бирү генә түгел, ярдәм дә иткән өчен. Менә мин үзем менә шушындый фикердә, моны халык та дөрес итеп аңлар. Аннан инде урынын нишләп анда икән дип әйтүчеләр булса, ул борынгыдан да Шушындый ни бүленеш булган. Борынгы Болгар дәүләтендә, әйтик, анда менә безнең Биләрдә булган икән административный үзәк, башкала дип әйтик инде. Ә менә шушы, значит, вот Болгарда булган монда, значит, вот шушы теге общественный, значит, вот культурный центр, международное общение урыны су кырыенда бит инде. Ә менә Кизләү дигән Нурлатта ул булган Европада беренче мәдрәсә. Менә шушы безнең Болгар дәүләтебездә, Волга Кама Болгарында менә ул аерым булырга тиеш, чөнки монда инде теге бу укучы мондагы студентларга, шәкертләргә, укытучыларга миллионлы, миллионнан арткан шәһәрленең цивилизациясе теге кыска итәкле кызлары егетләргә Аннан соң, значит, вот теге бай җитәкчеләре теге үзләренең кире фикерләрен, значит, вот җиткергә тиеш түгел. Алар бу өлкәдә, шуңа күрә ул менә бик, значит, дөрес дип саныйм мин моны. Болар шушында бик тынычлап кына аларга белем алырга тиешләр. Чынлап та бит инде менә шәһәрдә анда Бар инде, президент аппаратыннан тотырып, кем генә тыгылмый учебный уку заведениеләре. Анда хәзерге көндә ректорларга, значит, әйтәбез, студентлар безнең начар укый башлады, тәртипсезләнделәр дип. Чөнки аның ние мөхите шушындый, аурасы шундый аның хәзер. Теге күп итеп эшләргә түгел, бүген студентлар, менә безнең заманда менә мин иртүк торып дүрттән Миннән дә зәврәк Хамадиев Рашид Сәитович белән дворник булып та эшләдек. Кич ящик та кадаклыйдыр идек. Грузчик булып та эшлидек. Хәзер бит студентлар эшләми. Шулай булгач, менә вот монда инде теге олы әбиләр, бабайлар шайтанлык белән күбрәк шөгыльләнәләр. Менә шуңа күрә, значит, мин моның Болгарда булуы бик яхшы дип саныйм. Аны әйтәләр, нишләп анда читтә, менә бу читтә укытучыларны да, башкаларны да нишләрләр дигәндә, без анда инде шартларын тудырырга тиешбез. Ул теге шартлар шәһәрдә дә тудырырга кирәк. Менә шул шәһәр шартларын тиңдә тудырсалар, бик яхшы булыр дип саныйм. Моның киләчәктә бөтен Рәсәйгә файдасы гына булачак бу минем уку йортының. Фатих Сабанович, сез бит инде менә Мәскәүдә күп даирәләр белән аралашасыз. Казан-Мәскәү арасында шартнамәгә кул куелыр микән, озайтылыр микән тагын ун елга? Мин менә ул турыда сүз бара, шартнамәдән иң беренче нәрсә алабыз дигән әйберне куярга кирәк. Менә мин үзем менә шундыйрак фикердә. Монда инде значит, булса бик яхшы. Мин Россия патриоты, но беренче чиратта Татарстанныкы. Монда ике арада, значит, шушындый шартнамә, значит, була икән, аңлашу, мин моңа, значит, инде ике куллап риза. Һәм булмаса да, значит, монда елап утырырга җыенмыйм, чөнки минем фикеремдә беренче чиратта безгә кирәк менә бу теге суверенлык дип сөйләшәбез, менә бу социаль тон көнкүрешне, значит, алга таба үзгәртү буенча безгә финанс, значит, теге ни кирәк, самостоятельность, иреге, финанс иреге. Менә без үзебез җыйган налогтан бүгенге көндә 27 процент кына үзебездә калдырабыз. Менә хотя бы шушыны, значит, вот 50 процент үзебездә калдырсак, ул бик әйбәт булыр иде. Аны аннары билгеле әйтергә мөмкиннәр, 45 процентка кадәр җиткерәләр бит дип. Әйе, 45 процентка кадәр җиткерәләр, но ул объектларның барысы да безгә кирәк микән соң? Моннан бирелә торган объектлар белән. Менә безгә күзгә төртеп әйтәләр анда, менә без бит инде сезгә универсиадага фәлән хәтле объект төзедек дип, монда андый сүзләр чыга Госдумада. Ә менә миңа инде Роднина Ирина значит, әйтә, менә без бит поддержать иттек сезне. Мин дә әйтеп куйдым. Менә мин лично мин, мин әйтәм, футболист түгел, футболны яратмыйм да. Нәрсә безгә ике стадион дип Казанда. Менә болар бирдек диләр, 13 миллиард. Иң арзан стадионнар ул бездә. 13 миллиард. Әнә Питерда төзеп яталар, инде хәзер 50 миллиард булды бугай. Әле һаман бетмәгән. Бәлкем безгә, значит, вот тегесенә реконструкция ясап, значит, эшләргә кирәк булгандыр, зурайтырга кирәк булса. Менә гади генә пример белән әйтүем инде. Безнең бит инде, значит, президентыбыз да, значит, анда моны планлаштыручы, значит, кешеләребез дә нәрсә кирәгрәк икәнен беләләр. Бүгенге көндә нәрсә кирәк дигәндә, юллар бик кирәк. Начар юлларыбыз. Шуның кадәр нефть биреп, халыкка, дәүләткә, значит, Советлар Союзына һәм Россиягә. Менә дигән юллар булмагач, ул бит инде аварияләрнең күбесе юл начар булуда. Менә шушылардан чыгып әйтәсем килә, менә безгә, значит, беренче чиратта бирсеннәр иде менә шушы суверенитет. Аннары безгә кирәк, значит, монда шартнамәме, шартнамә түгелме, ансында түгел. Менә татар телен бетермәс өчен үзебездә федераль университет бар. Федераль университет ул бит безнең буйсына фәкать монда. Үзәккә. Ә ник бездә булмаска тиеш нәрсә? Татар университеты. Нишләп? Аның өчен финансирование кирәк. Менә бу мәсьәләләрдә әйтәсем килә, безгә әзрәк финанс иреге булсын. Коры, значит, сүздә генә теге менә узган нидәге нидә анда финанс турында бер сүз дә юк. Мин аңа гына риза түгел. Булса да. Фатих Сабанович, менә татар теле мәсьәләсенә күтәрдегез. Думада нинди законнар кабул итеп булыр иде шушы телләрне саклау буенча? Менә аның буенча бит инде мин теге, дөресен генә әйткән вакытта, профессионал специалист түгел. Мин мәктәптә укытучы, педагог та түгел. Мин менә нидә укытам, значит, теге аграрный университетта. Анда профессор инде, анда фән дә алып барам. Ә менә бу мәсьәләдә миннән бик теге зур киңәш бирмен, киңәшче дип санамыйм. Безнең бу мәсьәләдә менә бердәнбер комитет җитәкчесе иң зур татар делегациясеннән 15 кешедән бердәнбер, значит, вот безнең иң зур, значит, вот анда пост занимать итә торган, значит, вот били торган кешебез Илдар Гыйльметдинов, ул укытучы да. Менә сез бу сорауларны аңа бирерсез инде. Аннан, значит, вот аның комитет башлыгы да, ул укытучы да һәм башкасы да. Менә мин инде сез әйткән мәсьәләләргә монда беренче чиратта экология мәсьәләләренә җавап бирергә тиешле депутат. Мин үземнең сайлау алдындагы, значит, анда агитация вакытында да, сайлаучылар белән очрашканда да бу мәсьәләне һәм менә Татарстанда өлкәдә эш бара, бик әйбәт бара башка регионнар белән чагыштырганда. Җитмәсә быел, значит, әле безнең экология елы да. Аның өстенә беренче теге чүп яндыру заводы калдыкларны инде бу чүпне теге сортировать иткәннән соң теге вторичный сырье итеп кулланырга тиешбез беренче чиратта. Теге бөтен нәрсәне дә илтеп, нигә ул ялгыш фикер, аны кайберәүләр саныйлар. Менә Казанда чүп заводы төзиләр дә, бөтен мине теге пыяла шешәне дә сдавать итмичә, бутылка, полиэтилен шешәне дә, аннан кәгазь макулатура дибез бит инде, аны да аермыйча, монда бөтенесен илтәләр дә, аударалар да, яндыралар гына икән дигән сүз, бу үзенә инде бик, кем әйтмешли, теге бик гади дә булыр иде һәм бик, кем әйтмешли, нәрсә дип әйтим инде монда, примитив способ булыр иде инде. Татарча ничек була инде? Ысул. Юк, менә теге примитив дигән инде. Бөтенләй ни, менә шулай дип кеше котыртып йөрүчеләр бар. Ул беренче чиратта обязательно өйдә булырга тиеш. Дүрт-биш төрле сортировка. Мин аны 16 ел элек инде Нурлатта эшләгән идем. Дүртәр контейнер куеп площадкага, теге пищевой отход дибез, значит, ашау-эчү калдыкларын, значит, вот нидә, подъездда зур, значит, вот су бачоклары куеп шунда җыялар иде. Шуннан соң менә бу беренче Рәсәйдә завод бездә булырга тиешле. Бу мәсьәләләрдә инде мин монда әйтә алам, ә менә Теге тулаем әйткән вакытта татар телен, татар культурасын саклау өчен аны бит э, шушы э, опять-таки әле генә әйттек бит исламны э, теге шушы фанатизмны да террорны бетерергә беренче чиратта белем кирәк. Татарны, значит, үстерү буенча да, саклау буенча да белем кирәк. Аның буенча белгеч кирәк. Белгечләрне әзерләмибез икән, ул значит, аннан инде үзеннән үзе бетәргә тиеш була. Менә шушындый мәсьәләдә шундый фикер әйтә алам мин, ә менә оештырырга, эшләргә безнең комитетта эшләрләр дип ышанам инде. Фатих Сабанович, менә сезнең тарих турындагы китапларыгыз барысы да урыс телендә. Татарчалары чыкмасмы диләр, менә нишләп урысча гына яза икән дип сорыйлар. Ә, мин даже беренче чиратта татарларның тарих белән кызыксынганнары урысча укый белә. Беренче чиратта. Икенчесе, бүтән милләтләр урыс телендә укучы урыслар алай булгач, менә безнең, значит, вот килеп чыгышыбызны да, безнең үсешебезне дә, безнең, значит, вот кем икәнебезне дә вот, белсеннәр дип урысча язам. Ул, әгәр дә, значит, вот менә татарча гына булса, менә әйтик, минем бар Патриот дигән, значит, вот китап. Бунда, значит, вот инде ул күпчелеге татарча. Менә башыннан тотына, әле, значит, вот монда теге ярсы йөрәк дип тә куйган моны сосовый кеше кеше. Менә монда минем бик күп чыгышларым ул татарча. Татарча. Әмма шушы татарча чыкты да, монда берничә русча да бар. Бу китапта минем чыккан менә фикерләр урысча да бар берничә. Шуннан булсын укыгач, урыслар әйтәләр, менә бу урыслар дип инде, русча укучылар инде. Син нишләп значит урысча чыгармыйсың ди. Менә без шушы китапка ошатып, моңа ошатып менә хәзер чыгардык, менә инде Теге татарчаның переводы белән түгел. Минем бит инде чыгышлар бик күп. Менә шуларны алып, менә монда мысли вслух дигән значит инде э, ниләр э, урысча. Бу менә монысында урысча гына инде. Менә монда уже э, Рөстәм Нургалиев фикере дә урысча әйтелгән, ни Минтимер Шәрипов фикере дә урысча әйтелгән. Ә бусында Рөстәм Нургалиев фикере инде әйтелгән инде татарча. Менә шуңа күрә ул инде күбрәк урысча. Думада бу тарих китапларын сораучылар күпме? Бик күп. Депутатлар. Бик күп тә бик яраталар. Бөтенесе дә. Хәтта менә Йосыф Давыдович Кобзоннан тотынып, Ресиннан тотынып, Ресин дигән великий депутатны белә торгансыздыр инде. Элекке Мәскәүнең, значит, беренче завод эшләгән кеше, Владимир Иосифович. Менә алар бик инде мактый-мактый укыйлар бу китапларны. Аннан инде яңадан менә шул чыгып, Инглиз теленә дә тәрҗемә иттек инде. Бу ниләр, менә Татар еврей дигән китапны, аны израильләр әйтәләр инде, без 68 процент, значит, русскоязычныйлар, безгә русча да ярый дип. Менә бер Башкортстаннан бер хатын-кыз язган инде. Ире моның еврей, үзе, значит, бу татар. Менә без, значит, русча укыйбыз, значит, рәхмәт дип инде. Но менә Америка еврейләре соравы буенча инде тәрҗемә итәргә туры килде инглиз теленә. Аны менә америкалылар соравы буенча анда да менә шулай. Күптән түгел Европалар менә сорап алдылар инде. Әле менә Каравонда булдым. Анда бары чит илләрдән килгән кешеләр. Алексей Демидов әйтте дә, менә китаплар язабыз дип. Тегендә инде сорадылар. Монда финанс контроле буенча, Европа буенча инде җитәкче кеше килгән Елаешта менә Никольскийда булды да инде Каравон. Шунда как раз шушы китапларны бирдек инде. Минем бер кешегә дә әйтмәгән бер секрет бар. Секрет түгел, аны беләләр инде. Инде бер заман Нурлаттан бик матур гына яратып эшләгәндә, 11 ел эшләдем бит инде. Бик яхшы, анда халыкны бик яраттым инде. Мин алты районда эшләдем, соңгысы инде 11 ел Нурлатта. Алты районның почетный гражданины. Бер заман Мәскәүгә чакырдылар да әйтәләр. Әйдә, без сине Амур өлкәсенә губернатор итеп җибәрергә телибез. Шунда мин әйттем инде, мин әйтәм, мин Минтимер башка бер адым да атламыйм бер җиргә. Шуннан бу инде монда президент аппаратында. Ярар, сиңа нишләргә кирәк? Үзеңнең Шәймиев янына кайтып килергә диде монда җитәкче. Әйтәм, мин иртәгә кичкә киләм сезгә, берсенгә сездә булам. Шулай итеп кайттым да, әйтәм, Минтимер мин бит сездә өч көн элек кенә булган идем, әйтәгез. Менә үзләре әйтсеннәр дип әйттем. А то син миннән Минтимер котларга тели дип әйтеп уйларсың дип әйтте. Мин әйтәм, нишлим? Әйтәм, ике дә уйлама бар ди, син анда ди, өч елда ди, значит, аны гөл итәсең ди. Инде элекке губернаторы белән, ул, значит, шулай, теге журналист властьларны критиковать итеп кенә, значит, вот килгән кеше властька дип әйтеп. Вот шуннан бу монда килде, документларны тутырдык. Ул әгәр дә сразу гына җибәргән булсалар, анда китә дә инде. Бу озакка сузылды. Бер айдан артык. Шуннан инде анда фикергә килделәр, анда рус кешесе җибәрергә кирәк дип, минем урынга җибәрделәр Колесовны. Дөресенә. И шуннан инде мин Монда Госдумага китәргә теләгем үсә. Сезгә бөтен Минтимер әйтеп куйды инде ансында да. Мин әйтәм Госдумага дигәч, син бит анда эшсезлектән үләсең диде ул миңа. Әйтәм, үлмим, мин үземә эш табам дидем, мин хәзер китап яза башладым бит инде дидем. Аңарчы инде бер китапны чыгарган идем. Минтимер белән сөйләшеп, бу давай давай яз дип инде. Шундый китап язарга исәп бар әле дигәч, Шулай иттереп монда килдем дә, монда инде менә бик матур гына ике созыв эшләдем шушы экология мәсьәләсендә нефть, газ битен табу буенча. Монда инде хәтта Владимир Владимирович ике почет грамотасын бирделәр миңа. Ул берсе аның ул премьер-министр буларак почет грамотасы бирелгән миңа, берсе президент буларак. Аннан соң инде почет грамотасы Госдуманың. Аннан соң инде Служение Отечеству четвертой степени орден һәм за особый большой вклад в развитие парламентаризма России дигән медаль кебек нагрудный знак белән шундый документым бар. Андый исемдә бирделәр. Гомумән, монда эш җитә, эшләсәң. Һәм менә китаплар язарга бик әйбәт булды инде. Монда инде барыбер иртән дүрттә уянам инде мин. Гомер буе шулай торган. Элек 5 сәгать йоклый идем, хәзер 6 сәгать йоклыйм. Суббота, воскресеньедә эшсез торган бер генә минутым да юк. Менә ул бик яхшы, зур бәхет дип саныйм мин. Гел Балык тотарга да вакыт юк, бильярд уйнарга да вакыт юк. Мин алардан көләм инде. Менә шушы китап, тегене актарам, моны актарам. Татарстанда нинди газет журнал бар? Акчарлак гәзитеннән тотынып, бөтенесенә дә яздырам, бөтенесен дә алам, бөтенесен дә карап чыгам. Менә мин Мәскәүдә вакытта инде җыеп баралар, карап чыгам. Как раз теге суббота воскресеньеләрдә безнең газета журналлар чыкмый бит инде. Дүшәмбе новый газета гына чыга, бүтәннәр чыкмый. Шулай итеп карарга шундый вакытта була. Гомумән, иң зур бәхет дип саныйм, менә шул кешегә кирәк булган. Нәрсәгәдер менә сиңа кеше, значит, ниндидер сәбәп белән мөрәҗәгать итә икән, аңа инде яхшылык эшли алсам, ул көнне мин үземне бәхетле дип саныйм. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы.